2010 елгы халык исәбен алу һөҗүмтәләре буенча Пермь краенда 32 мең самаһы башкорт исәпләнә. Уларның күпселеге Барда районында яшәй. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Иштанова. Программабызның кунагы Пермь крае Барда районының туган якты өйрәнү музей директоры Альберт Мәхмүтов. Һаумыгыз. Шулай итеп, Бардала күпселек гайна башкортлар яшәй. Шулай бит ул иң борынгы башкортларның иң борынгы һәм иң данлыклы ыруларының береһе, һинең тарихы бай һәм тәрән. Бuna ошо тарих менән кызыксыналармы? Һезнең музейыгызга еш киләләрме? Безнең гайна башкортлар тарихы буенча күп кенә кешеләр кызыксыналар, ученыйлар, галимнәр, шу Пермь галимнәре, Казан галимнәре, Уфа галимнәре кызыксыналар. Еш кына безнең музейга килеп, экспедициялар белән килеп чыгалар инде. Теге елны Институт языка и литературадан килделәр безгә экспедицияга. Байтак кына материаллар җыеп, шу көз вакытында сборник без презентовать иттек аларның. Эшелемдә буенча. Шу эш экспедиция нәйләре буенча инде. Аннан соң безнең күп кенә экспонатлар, шу музей экспонатлары, эш кораллар, шу гайна башкортларына хас булган эш кораллары, эш киемнәр җәлеп итеп тора инде. Безнең матур гына үзебезгә хас булган эш киемнәребез бар. Калган башкорт милләтенә хас булмаган эш киемнәр. Мәсәлән, ниләр? Камзоллар, нарсоң. Безнең күлмәкләр, бала итәкле күлмәкләр дип әйтәбез. Шу пестереттән ясалган инде. Соң калфак, калфаклар килгәндә үзебезнең тоже үзенчәлекле калфаклар һәм ир-егетләрнең түбәтәйләре инде. Шу Барда түбәтәй хәзер безнең ничек бер милли брендына, Барда районының милли брендына әйләнде. Пермь краен буенча төрле фестивальләр оештырылган вакытта шу милли брендының сувенир продукциясына әйләнеп китте инде Барда түбәтәй. Һез эш коралдары бар дип әйттегез. Бuna ошондай экспонаттар, улар Барда башкортларының ниндәй көнкүреше турында һөйләй? Барда башкортлары элек-электән безнең шу земледелецлар булганнар инде. Аңан алдарак шу мәгъдәнчеләр, без белгәнебезчә Исмаил Тасимовлар, Туктамыш Ишбулатов кешеләр булганнар 18-нче ел, 18-нче гасырда. Да, 18-нче гасырда. Күп кенә руда, медистый печенек дип әйтәбез без, ташыганнар заводларга, байыганнар, байыкканнар. 19-нче гасырларда аннан соң шу безнең кантон барлыкка килгән, беренче башкорт кантоны. Шуңа гайнәләрне күпчелек башкорт дөньясында беренче гайнәләр дип әйтәләр. Бәлки шу беренче кантон булганга микән, яисә шу безнең башкортлар Урал буенда шу 13-нче гасырда тупланганга микән, шу безнең гайна башкортларны төп беренче башкортлар дип йөртәләр инде. Бәлки иң борынгы ыруларның береһе булгангалыр да шулай. Бәлки шу ыруларның шу борынгы булу да ихтимал. Бұл һорауга бәйләнеп кайтырбыз әле. Хәзер һез Исмәгыйль Тасимов һәм Ташбулат Туктамыш Ишбулатовты искә төшердек. Якын арала Туктамыш Ишбулатовка Барда районында һәйкәл куелырга тиеш, шулай бит. Әйе, бу һәйкәл безнең уже күптәннән йөрий. Без 2013 елда Габдулла Тукайга һәйкәл куйган идек. Һәм башкорт оешмасы, Курултай вәкилләре әйдәгез без башкорт җитәкчесенә дә Туктамыш Ишбулатовка да һәйкәл ачыйк дигән сорау куйды. Бу администрация күптәннән куелган бурыч иде. Һәм 2019 елда безнең Башкортстан Республиканың 100 елы вакытында бу һәйкәл төзелде. Аны ясады Кубагушев Ульфат Миниахметович. Һәм Алла бирса, быел көзгедә без ул һәйкәлне ачырбыз дип өметләнәбез. Туктамыш Ишбулатов уложенная комиссия депутаты булган. 18-нче гасырда шу патша белән бер-берлектә сөйләшеп, дип әйтик, үз башкорт дөньяның, милләтенең бурычларын, наказларын тапшырган инде. Ул вакытта уложенная комиссия шу конституционная реформа чыгарыштырса, хәзерге вакытта шундый законодательный орган булган инде. Демәк, беренче гайнәләр дип әйткәнегез, бында үзенең асылына кайта, чөнки беренчеләрдән булып ошондай башкортларның төп наказларын батшага yetkерүчеләр Туктамыш Ишбулатов һәм беренчеләрдән булып мәгъдәселек институты асосы Исмәгыйль Тасимов тап гайнәләрдән шулай үтенде. Әйе, гайнә башкортлары булып
танылалар. Һәм без белгәнебезчә Исмагил Тасимов шул Санкт-Петербургта горное училищега адымына нигез салган кеше булып тора инде. Аңа да минем карамакка һәйкәл, я булса бәрәнди монумент эшләргә безгә исәп тотабыз без. Алдагы елларда Алла бирсә. Максатыгыз буйымга шын дип теләйбез. Һәм гайнәләрнең тарихына караганда, оснапта бик борынгы бына галимдар да исбатлай, бунан тыш сезнең үзегезнең риваят һәм легендаларыгыз да гайнәләрнең бик кызыклы, шулай бит мөгезенә кояш элгән булан турында риваят кенә үзе борынгылыкты сагылдыра. Һәм шуга бәйле гайнәләрнең теле лә, димәк, тамырлары менән бик борынгы остарларга кала. Гайнәләрнең теле, диалекты бик үзенчәлекле. Бына ошо диалектта һөйләшү ниндидер катмарлыктар менән табылганыгыз юкмы? Гайнә сөйләшендә килгәндә, безнең монда күп кенә шу галимнәр һәм безнең яктан Сарманаева дигән ученый изучать иткән 40-нчы елларда диссертация язылган һәм бу диссертация безнең Барда музеенда саклана. Без аны электрон рәвештә социаль челтәрләргә, архивларга салдык инде. Һәм ул елларда үзегез белгәнчә безнең як говорларны, диалектны средний диалект татарского языка дип барганнар. Һәм үз анда торган башкортлар үз телләрен без татар телендә сөйләшәбез дип барганнар инде. Соңрак Баишев та бит яклап караган. Соңрак шу 40-нчы еллар вакытында наш Сталин уже репрессиялары беткәч 50-нчы елларда бу северо-запад темасын шу Тагир Галямович Баишев күтәргән. Ул әйткән, башкорт диалектологиясында 3 нигез бар. Беренче нигез шу южный, юго-восточный диалект, аннан соң средний диалект и шу западный диалект дип барган инде. Аны бер-берсенә дә противостояние ясамыйча кабул итәргә кирәк. И күп кенә мәкаләләр язып, шу газеталарга, шу партийный организацияларга докладлар язып, шу әкрен-әкренләп кенә 50-нче, 70-нче, 80-нче елларда бу безнең северо-западный диалект күтәрелә башлаган һәм аны ничек признавать итә башлаганнар дип әйтсәк тә. Таный башлаганнар әлбәттә. Һәм безнең якларда шу экспедиция 67-70-нче елларда оештырылган һәм күп кенә материаллар шу айны-гайны риваяты сакланып калган инде. Хәзер башкорт милли эпосларының бер чыганагы дип баралар безнең галимнәребез, Уфа галимнәребез. И шу тел мәсьәләсенә килгәндә, гайнә башкортлар үз телләрен татар тел дип атагач, бу башкорт литератур, әдәби теле бераз у якта авыр бирелә дип әйтмәкче булам. Бу бер яктан Уфа якка проблемадыр инде, но икенче яктан безнең карамакка бу проблема түгел. То есть Уфа галимнәренә, Уфа интеллигенциясына бу мәсьәләне проблема дип карарга кирәк түгел. Чөнки переписларда без күрәбез, 26-нчы елдан башлап допустим алсак, шу переписларны татар телле башкортлар иң беренче ярты процент тәшкил иткән барлык башкортларда. Ну, әкрен-әкрен генә бетә башлаганнар, чөнки бер яктан может быть кемсетү яклары да булгандыр. Шуңа алар татар милләтенә шикләтү булган. Икенче яктан шу татар мөнәсәбәте, культурасы, теле, мәдәнияте көчле сәбәптән алар әкрен-әкренләп кенә шу татар милләтенә күчә башлаганнар. Ассимиляцияга бирелгән димәк. Ассимиляцион фактор бик кенә зур уйнаган. Но аны минки шу бер халык үзен кем дип исәпләй бүген? Шуны әйтәсе килә, шу перепис вакытларда гайна башкортлары үзләрен самосознаниясын башкортлар дип шутлаган, телләрен татар тел дип шутласа да, шу яктан безнең як кызыклы. Шу хәзерге 2002-2010 еллар переписындалганда уже безнең процесслар неге юнәлеше үзгәрелә. Хәзер инде 50% 50-га 50 була инде.
татарлар һәм башкортлар. Демәк, үзләрен башкорт милли үзаңы уянган дип әйтәләр халыктың. Әйе, башкорт милли үзаңы уяна әкрен. Монда күп кенә шу Республика тарафынан һезгә бүген игътибар бармы? Тояһыңмы бу игътибарда? Башкортстан республика ягыннан шу безнең хәзерге вакытта Курултай бик кенә күп эшләр башкара. Алар грантлар яулыйлар, шу диалект мәсьәләсен күтәрәләр. Һәм күп кенә шу эшләр Курултай аша башкарыла инде. Перим башкорт Курултай аша. Һәм быел яз вакытында безнең историко-культурный центр ачылды. Әкрен-әкренләп кенә бу елны эшләп килә. Мин уйлыйм, что шу культурный центр Курултайга башкорт гайна башкортларына бер этәриш булыр, сизүче элемент дип әйтик, Уфа белән Барда Уфа арасында инде. Гомумән, бардалар менән танышкан сакта, уларның үзенчәлекле бер һүзләре бар. Без гайнәләр дип әйтәләр, улар шулай бит. Димәк, барыбер да милли үзаң хакланган, үзенең ару тамырларын кеше өйрәнә, шәҗәрәһен өйрәнә. Шәҗәрәгә килгәндә, монда безнең шу 16 елга хас булган шәҗәрә сакланып калган. Хәзер ул шәҗәрә Джавушби шәҗәрәсе, анда нәселләр булып Адутовлар, Мансуровлар, Масагутовлар, Тюмисов затлары кергән. Бу шәҗәрә шу добровольное вхождение гайнәләрнең шу рус дәүләтенә үз теләге менән ингән вакытында ясалган шәҗәрәләрнең берсе булып тора инде. Хәзерге вакытта 2014 елда безнең Пермь крае буенча шәҗәрә бәйрәме үтте. И әкрен-әкренләп кенә бу шәҗәрәгә мохтаҗ әйтик, үсеш бар, кешенең өйрәнергә телиләр. Һәм әлбәттә хәзерге китаплар бу эшкә җаенсала, чөнки күп кенә архив материаллар, күп кенә ревизские сказкилар дип әйтәбез без. Хәзерге вакытта китапларда чагыла, һәм анда безнең гайна башкортларыбыз үзләренеке тамырларын таба алалар, үзләренеке әти, бабайларын дип әйтик, үзенең нәсел җипләрен тарихка таяна алалар. Шул тарих әлбәттә безнең гайна башкортлар белән гайна башкорт тарихы булып тора инде. Әңгәмәгезгә рәхмәт. Ысынлап та гайна башкортларының милли үзаңы хакланһын дип теләйбез. Рәхмәт зур чакырганыгыз өчен. Быел сезне барыгызны да Уфа интеллигенциясын, Уфа галимнәрен без шу Туктамыш Ишбулатовныкы һәйкәл ачылу тантанасына көтеп калабыз. Рәхмәт. Уңышлар теләйбез эшегездә. Хөрмәтле тамашачылар, бүген Пермь крае Барда районының Туган якты өйрәнү музее директоры Альберт Мәхмүдов белән гайна башкортларының милли үзаңы турында һөйләштек. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.